Митиги студиябызда қонақта Татарстанның халық артисті Зейнеп Фәхретдинова һәм Эльвира Шакирова Мейдан каналының пиар белгече. Исәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз. Исәнмесез. Эльвира, әңгәмәне сездән башлыйк әле. Менә Мейдан каналындагы вазифагыз нидән гыйбарәт? Пиар белгеч, гомумән нинди эш башкара ул? Минем төп эшем Мейдан каналының социаль шилтәрдәге, ягъни ВКонтакте, Телеграмдагы рәсми аккаунтларын алып бару, кызыклы контентлар урнаштыру, сүз уңайыннан телевизор караучыларны безгә кушылырга чакырам. Безнең бүгенге көндә социаль шилтәрдә 80 меңнән артык язылучыбыз бар. Шул һәм моннан тыш әле лайыклы хит тапшыруның редакторы да әле мин, сценарийлар язам. Пиар белгеч ул менә безнең компаниянең әйбәт яңалыкларын халыкка җиткерүче, матбугат белән тыгыз хезмәттәшлек итүче. Һәм менә сезгә килүебезнең дә яңалыгы бар. Димәк, менә ул нәрсәдән гыйбарәт. Шуны башлыйк. Билгеле булганча 8 март көнне Мейдан каналында зур премьера булды. Безнең Мейдан тарихында беренче тапкыр 15 клип һәм 150 сәхнә язмасы дөнья күрде. Моның өчен без президентыбызга һәм Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе җитәкчесе Марат Гатыйфулла Әхмәтовка зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бәхет елмайган артистлар арасында Зейнеп апабыз да бар. Безнең моңлы сандугачыбыз. Зейнеп ханым, моңа кадәр Мейдан каналы белән нинди проектлар эшләгәнегез булды һәм бергә эшләү нәтиҗәсендә нинди хисләр, нинди кичерешләр бар дип сорыйсы килә. Һәрвакыт яхшы кичерешләр генә калды. Бик кызыклы булды. Ялгышмасам, иң беренче Мейдан каналы белән без Казан кешеләре дигән бер проектта катнашкан идек Зөфәр белән. Менә шунда бик кызыклы күңелле сораулар, төртмә сораулар белән бергә, ничектер халык алдында утыртып, шундук турыдан-туры җаваплар биреп, менә шундый бер бик кызыклы алымнар белән башлаган эшләре бүгенге көндә дә бик матур проектлар һәм әлбәттә халыкка барып җитсен, халык кызыксынсын дигән уйлар белән башланган, тотынган эшләре дип уйлыйм. Һәм бу яхшы. Мейдан каналы белән бергә төшерелгән клип турында да сөйләсәгез иде, нинди җырга кайда төшерелде һәм гомумән бу ничәнче клибыгыз? Клипның ничәнчесе икән тәгаен генә әйтә алмыйм. Шуты беткәндер инде хәзер. Шуты ук бетмәсә дә клип бит ул шундый нәрсә. Аңарга беренчедән бик әзерләнергә кирәк һәр яклап. Һәм аңарга ул матди чыгымнар сорый торган нәрсә. Бушка гына эшләнә торган түгел, шуңа күрә менә бу җырма килгәндә кайтыр идем дигән җыр ул Резида Павалева сүзләренә язылган. Яшь авторыбыз, мин бик хөрмәт итә торган автор Илнат Фархуллинның кие нә язылды бу җыр һәм минем күңелемә шундый тирән урын алды. Мин арга беренчедән теге эпидемиялар башланды да, аннан соң планнар гел үзгәреп китте. Мин тем клип эшләп булмады инде дип йөргән вакытларда менә шундый тәкъдим булды да, чыктылар да. Рәхәтләнеп инде мин ризалаштым. Бик зур рәхмәт бу эшләрне оештырган безнең президент алдыбызда шушы комитетка. Әлбәттә, бу безнең халкыбызга бер яңалык, халкыбыз көтеп тора яңалыкны һәм телевидениедан без инде шуны күрсәтмәсәк, әлбәттә, ул инде дөрес булмас иде. Кирәк эшләрнең дә нәтиҗәлесе матурлары кирәк. Кичкенә генә сәхнә язмасы эшләгәндә дә әллә никадәр кызыклы хәлләргә юлыгасың, чөнки ул күп вакытны сорый, бик күп кешеләр катнаша. Менә клип төшергәндә ниндидер шундый вакыйгалар булдымы? Булды. Беренчедән кыш көне анда шундый суык көнгә туры килде. Ул язмаларын эшләү. Анда инде эшисең, кая җылнырга белмисең, ансы бер хәл, яңадан шундый идея яздырган вакытларда анда инвентарьлар кулланыла, мәсәлән, менә шул теге иске елларда сакланып калган шундый ниләр кулланылды инде. Шәмнәр әйтик инде мәсәләдә, ул шәмнәр белән шортлап шунда куркытып. Зейнеп апа җырлаган мәлдә лампа шартлап китте. Һәм куркып калды. Мәйдә бәтте баш. Менә шундый булай инде хәлләр. Бу елда без бу клипны эшләдек, тиз тоттык. Беренчедән суык эшергә ярамый урамда, икенчедән сузырга ярамый. Һәм инде вакыт санаулы һәр нәрсәгә. Шуңа күрә тиз генә тоттык без аны һәм ул шулай җыйнак кына, матур гына һәм иплегенә килеп чыкты. Иншалла, шулай булсын. Алга таба да шулай иҗатта сөенеп, гөрләп яшәргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт.